MTV. Сәлам дуслар, хәерле сәгатьтә дип шоу-биз тапшыруының чираттагы чыгарылышын сезгә тәкъдим итәбез. Атнаның иң кайнар һәм кызыклы яңалыклары алдагы минутларда. Киттек! Айгөл Бариева үзенең 45 яшьлек юбилеен Ягодка пати дигән кичәсен 3 көн буе бәйрәм иткән. Шулай ук эстрадабызны якты йылдызлары да Айгөлне туган көне белән котларга килгән. Беренче көнен ресторанда үткәрсә, өченче көнен теплоходта туганнары белән үткәргән. Татар эстрадасының иң эффектлы җырчыларының берсе Айгөл Рахимовага Инстаграмда сорау биргәннәр иде. Син йөзеңнең берәр нәрсәсен үзгәрттеңме дигән сорауга Айгөл әйе дип җавап кайтарды. Бу бездә дә калган тамашачыларда да зур кызыксыну уятты. Шуңа күрә без Айгөлнең үзе белән элемтәгә кирдек. Һәм ул үзенең иреннәрен кабартуы турында түкми-чәчми сөйләп бирде. Баксаң, Айгөлнең бер як ирене кыеграк булган икән. Ә хәзер барысы да яхшы. Гүзәл Уразованы ГАИ хезмәткәрләре туктаткан. Штраф сугар өчен дип уйласагыз, ялгышасыз. Җырчы үзе дә ни өчен туктатканнар икән дигән сорау белән үзенең подписчикларына мөрәҗәгать итә. Җавабын белсәгез, Гүзәлнең Instagram аккаунтына кереп яза аласыз. Гүзәлия Хәкимнең продюсеры икәнлеген оныта да башлады ахры. Чөнки Гүзәлия соңгы арада Хәким белән бернинди фотода, постта яңа җырлар да урнаштырмый. Аның Инстаграмында хәзер яңа исем Рузилә Хәйретдинова. Бәлки Гүзәлия башка Хәким белән эшләмидер. Бу сорау белән без җырчы егетнең үзенә шалтыраттык. Ә ул безгә төгәл итеп бер комментарий да бирә алмады. Хәер, барысында вакыт күрсәтер. Байбулат белән чираттагы чыгарылышны рәхим итеп карагыз. Бүген ул Татарстанның ат казанган артисты Эльмира Калимуллина белән кызыклы репортаж тәкъдим итә. Сәлам дускайлар. Өйнең яме матур җиһазлардан тора диләр. Шуңа күрә шубыз командасы бүген биредә Мияс мебель салонында без инде танылган шәхес безгә шәп җиһазлар сөйләячәкбез. Сезгә дә кирәкме? Алайса әйдә, безнең белән. Дуслар, бүгенге кунагыбыз Татар эстрадасы белән беррәттән рус эстрадасында да танылган кеше, танылган шәхес, Татарстанның атказанган артисты Эльмира Калимуллина. Эльмира, ничек хәлләрең? Аллага шөкер, үзең ни хәл? Әйбәт, Аллага шөкер. Сен сагына килеп җиттеңме? Әйе, килеп җиттем. Монда шундый матур. Шаккаттым, беләсеңме? Менә сине беренчедән инде бәйрәм белән котлыйсы килә. Безнең бит инде бүген бөтен илебез белем көнен билгеләп узаймы? Эльмира, әйт әле, актык тапкыр качан бардың шушы бәйрәм линейкасына? Ой, Булат, мин шунамы әйткәндә хәтерләмим. Әмма дә ләкин мин бит Түбән Камада укыдым. Анда безнең юридик лицей иде. Шуңа күрә без 4 ел 8нче сыйныфтан башлап 11нче сыйныфка кадәр без полиция формасын кигән идек. Безнең сәгать 7дә построение башлана иде һәм менә безнең шундый линейка булган иде. Полиция формасында безнең аксельбантлар, шундый ак перчаткалар, менә моны мин бик тә хәтерлим, әмма дә ләкин шул вакытларга кайтырга теләмим. Чөнки сәгать 5тә торырга көн сайын хәзер бик рәхәт чаклар. Хәзер шул артта гына калды инде анда әйбәриме? Шуннан соң Эльмира Калимуллина Казанга күчеп килгән. Казанга күчеп килгәч нәрсә кирәк иң беренче? Әлбәттә, җиһаз кирәк, мебель кирәк. Һәм инде без ишеттек, сиңа җиһаз кирәк дип. Менә кайсы күбрәк кирәк? Шкафмы, караватмы, кайсы? Миңа бик тә карават кирәк. Чөнки беләсеңме, шундый безнең тормыш һәрбер ниндидер вакыйгалар уза, ниндидер белмим, режим шундый бик авыр һәм миңа әлбәттә кровать кирәк, чөнки кеше йоклаганда ул әлбәттә үзенең организмны терелтә дип әйтәм индеме. Шуңа күрә без бүген
карават карыйбыз. Иде менә Мияс мебель салоны буенча хәзер сәяхәткә кылып карыйк. Кайсы карават ошый, шунсын инде без тамга салып куярбыз шунсын, яме. Киттек. Дуслар, без килеп кирдек, шундый көләч йөз белән каршы алдылар, яме Илмир монда. Әйе. Шундый матур беренчедән, әйе. Менә администратор Ләйсән, сезгә инде соравыбыз бар. Без менә махсус сезнең салонга килдек. Әйтегез әле, нәрсәсе белән аерыла нәкъ менә сезнең салон? Мебель компании «Миас Мебель» отличается высокоглянцевой отделочкой, художественной росписью, то есть отделкой. Фабрика находится на рынке уже более 70 лет. За это время зарекомендовала себя как надежный производитель классической мебели в итальянском стиле. Основные материалы, которые применяются в нашей коллекции, это массив ценных пород натуральной древесины, массив дуба, массив бука, инкрустированные фасады, художественный набор шпона, корня каштана, корня мирта и корня клена. Неповторимая отделка, которую на российском рынке вы не найдете больше нигде, кроме как в компании «Миас Мебель». Все модели разработаны итальянскими специалистами и выпускаются при непосредственном участии компании Bipisedia. Также в наших салонах вы можете приобрести помимо мебели готовые интерьерные решения. Это картины, вазы, посуда, репродукции. То есть обставить уже квартиру и дом под ключ. Беләрсә кирәк, сезнең өегез өчен монда барысы да бар. Шулаймы? Әйе. Әйдәгез, киттек алга таба барабыз. Флагман компании «Миас Мебель» – это коллекция Флориана. В данной серии у нас выпускаются и модели для спальни, для гостиных, кабинета и столовых. Эта коллекция выполняется с использованием массива бука, массива ценных пород натуральной древесины. В отделке используется художественная ручная роспись, лепнина и сусальное золото. Нашими уральскими мастерами на фабрике вся отделка производится вручную. Например, в данном случае изготавливаются гнутые фасады, то есть выпариваются волокна натуральной древесины и создаются гнутые формы. Дальше готовые изделия приобретают волнообразный вид, и вручную создается такой эффект 3D. Это идет отделка под мрамор. То есть мастера на фабрике вручную наносят вот эту вот отделочку. По утвержденному дизайну полностью вручную разрисовываются фасады, классический итальянский дизайн. Карнизы, декоративные элементы, лепнина, цоколя имеют полностью отделочку с сусальным золотом. Зеркала во всех наших коллекциях – это зеркала производства Бельгии, которые имеют алмазную обработочку, также обработаны серебром. Благодаря этому идеальное изображение, идеальное качество зеркального полотна. Кровати во всех наших коллекциях могут изготавливаться. Законченный вариант – это высокая ножная спинка. И также есть вариант без изножья, если у вас небольшая комната, либо вы не любите каких-то ограничений. В каждой коллекции есть прикроватные тумбочки, комоды, шикарные туалетные столики и шкафы разных размеров. Продолжение этой линеечки – коллекция «Престиж», коллекция в классическом итальянском стиле. Здесь также используется отделка под мрамор, но она уже более ярче выражена. И тактильно вы ощущаете роспись, которая наносится вручную мастерами. Все ящики оснащены системой доводки, плавное бесшумное закрытие, и донышки имеют обработку натуральным шелком ткани производства Италии. Изящные ножки кабриоль на витринах, на комодах, на шкафах подчеркивают данную коллекцию, придают шик и шарм. Фурнитура во всех коллекциях итальянского производства фабрики Бессана имеет покрытие золото 24 карата и также кристаллы Сваровских данной коллекции. Лейсан, скажите, пожалуйста, а вот я уже который зал смотрю, и вот я не могу налюбоваться, это постельное белье. Его можно сразу же у вас приобрести? Или это какая-то отдельная история? Это тоже ваше? Да, конечно, постельное белье у нас тоже все в продаже. Это турецкие комплекты. Вы можете приобрести в любой расцветке, цветовой гамме. В данном случае идет сатин люкс и ручная вышивка полностью. Очень нежный оттеночек, кофейный с белым. В комплект входит и пододеяльник, простынь и 4 наволочки.
Эта коллекция Флориана, флагман компании Mias Mobi, была разработана итальянскими специалистами и выполняется при непосредственном участии итальянских специалистов. Коллекция Prestige, здесь используется тоже массив бука, художественная ручная роспись, тактильно она ощущается, очень объемная. Внутри идет натуральный шелк. Да, здесь столовые приборы, можно сложить, если это в спальне, украшения, косметику, чтобы не скользило. Ткани здесь тоже все производства Италии. Менә дуслар, әлеге салонга килеп кергәннән бирле, шушы караватка күзе төште Илмирның, шулаймы? Менә нәрсәсе белән җәлеп итте әйт әле. Беренчедән миңа бик төсе ошый, формасы. Ул зур да түгел. Һәм миңа бик ошады. Менә бу постельное белье. Аның ниндидер теге фиалковый төсеме ул. Миңа бик ошый, шундый матур чигелгән. Менә бу теге комплект миңа бик ошый. Һәм минем фатирга ул бик тә килешә. Хәзер әлеге җиһаз турында безгә тулырак аңлатырлар. Рәхим итегез. В данном случае у нас представлена коллекция Луиджи, которая выполняется в двух цветах. Белый с золотой патиной. Здесь используется массив дуба, массив ценных пород натуральной древесины. Кровать облегчена кованым элементом. Классический итальянский стиль. Очень фактурная кровать, теплая, к ней хочется прикасаться, очень нежный цвет. Кровать воздушная. В этой серии у нас есть прикроватные тумбочки, комоды, шкафы разных размеров. Данную спальню можно обыграть и в стиле кантри, в классическом итальянском стиле, в стиле лофт. И добавить пару декоративных объемных элементов и уже обыграть в стиле барокко. Еще одно направление от компании Mias Mebel – это коллекция Каналетта. Итальянская классика в современной обработке. Здесь у нас представлены шкафы, кровати, комоды, туалетные столики разных размеров. Отличительной особенностью данной коллекции является шпон дуб каньон и высокоглянцевая отделка. 7 слоев лака позволяют создать невероятную атмосферу комфорта, уюта и шика данной коллекции. Очень изящный, функциональный туалетный столик. Закрыв крышку, мы получаем уже письменный столик. Можно положить планшет, ноутбук, компьютер расположить. И такой потайной шкафчик уже для дамских украшений. Стильная кровать в серии Каналетта Дуб Каньон имеет отделочку, имеет диодную подсветку. Благодаря этому получается очень уютная атмосфера в спальне. Илмир, менә әгәр дә шәхси гримерка ясарга җыенсаң, менә шушы җиһазны алсаң була инде, димме? Ой, ул минем хыялым. Әлбәттә миңа бик ошый. Шундый җайлы, беләсең, менә теге күп браслетлар, концерт костюмнарга, күлмәкләргә теге бик күп теге украшениялар дип әйтим. Бизәнү. Әйберләре менә монда шундый җайлы, менә монда бархат. Ул бер каяда беренчедән син бөтенсен күрәсең. Бер каяда югалмый. Ниндидер бар система. Шуңа күрә миңа бик тә ошый. Сиңа ошагач безгә дә ошый. Менә дуслар, без шушындый матур сәяхәтебезне башлап җибәргән идек. Һәр башлангычның ахыры булган кебек, без дә инде ахырына таба килеп җиттек. Әлеге матурлык күпме тора микән? Хәзер инде без ачыкларбыз. Инде сез шулай ук Mias Mebel салонына рәхим итегез. Эльмира, менә инде хәзер рәхәтләнеп шушында, шушы бик сыйфатлы өстәлләр артында утырып, әйдә аралашып алсак та була. Ничек кәефләрең, ничек хәлләрең соңгы арада, ниләр белән шөгыльләнеп йөрисең? Кәефләр бик әйбәт. Менә июнь аенда мин отпускыга барган идем, ял итәргә. Аннары без 10 көн Германиядә булдык. Илмир Низамов белән безнең анда гастрольләр иде.
һәм аннары инде июль айында актив итеп студияда эшләдем. Хәзер менә эш җыр булачак ала бирсә. Ике татар телендә, тагын берсе рус телендә. Әзерләнәбез. Менә хәзер республика көннәре үтте бит инде һәм 1 сентябрь көне теге икенче төрле ниндидер импульс бирә, яңа ел дип әйтәсе килә инде. Үземдә мин яңа сезон, үземдә мин укырга бик яратам һәм менә уйлыйм хәзер берничә мастер-классларга барырга вокал буенча. Менә шундый планнар һәм инде Мәскәүдә һәм Санкт-Петербургта сольный концертлар булачак ала бирсәм. Казанда көтеләме әлеге вакыйга? Казанда әлбәттә булачак, әмма дә ләкин киләсе елга. Гомумән алганда гастроль туры булачакмы яки менә шул зур шәһәрләрдә генә үзеңнең сольный концертыңны куясыңмы? Без менә бу елны март көннәрендә 4 шәһәрдә булдык. Татарстанда инде Казанда, Түбән Камада, Әлмәттә һәм Чаллыда. Киләсе елга шундый ук планнар һәм уйлыйбыз, бәлки бәләкәй дә шәһәрләргә барып, декаларда концертлар биреп, менә кешеләр белән аралашып, менә шундый уйлар бар. Менә җыр яздырдым дидең бит әлеме? 2 татар җыры. Ул шушы татар телендә яздырылган җырлар безнең тамашачыга качан барып ирешәчәк микән? Без качан ишетәчәкбез микән? Качан тыңлап ләззәтләнербез микән без әлеге җырларны? Мин бик тә хыялланам, бәлки бу айда булыр. Чөнки яңа сезон бит. Радиостанцияларга бирәм инде, ниндирәге теге туры килер, нинди җыр ошар, менә карарбыз. Белмим, үземә дә шундый теге сюрприз булачак, нинди җырны алырлар микән. Менә хәзер бит инде безнең көз ае атлап керде. Алга таба менә көз аена синең шундый аерым төзелгән планнарың бармы көзгә генә дигән? Бар. Сентябрь айында Мәскәүдә менә чыгыш булачак, Кремль сараенда 6 сентябрьдә, аннары 11 сентябрьдә Пирамида концерт залында минем иң теге яраткан рус җырчыбыз монда Казанда Рома Плехановның концерты булачак. Мин анда чыгышта, мин анда да җырлармын. Аннары 12 сентябрьдә Мәскәүдә зур футбол буенча концерт булачак. Мин анда да менә шундый планнар бар инде бик тыгыз. Димәк, планнар тыгыз булгач эшлисе килеп тора инде, әйме? Эшлисе килеп тора. Вообще шундый энергия күп. Теге кеше әйбәт ял иткәч, кешедә булачак инде менә минем шундый хәзер период эшләргә. Менә беләсең, сиңа карап минем дә эшлисе килә менә хәзер. Менә бит инде яңа җырлар яздырдың, клиплар күренәме әле? Менә мин бик беренчедән тукталып узасым килә синең мин сине Худайдан сорадым дип аталган матур миңа бик ошады, беләсеңме? Ялгышмасам мин аны каян төшергәндә беләм, Үзбәкстанда, ул инде Бухара дигән шәһәрдә, шулаймы? Анда ничек барып эләктегез? Кемнең идеясе иде бу клип? Анда искиткеч матур, беренчедән әйтәсем килә. Идея, беләсең, ничек килде миңа. Мин әниемә күптән инде теге әйткән идем, әнием әйдә Үзбәкстанга барып, анда матур-матур шәһәрләрне карап, шундый сәяхәт итеп үзебезгә инде күңел ачып барып кайтырбыз. Һәм җыйна башладым и үз-үземә сорау бирдем, әйтәм, бәлки анда фотосессия эшләргә, чөнки Бухара ул бит музей кебек. Менә син йөрисең и һәрбер йорт, һәрбер теге манара, ул шундый тарихи, шундый ниндидер монументаль минемчә. Һәм эзли башладым фотографларны, аннары әйтәм, нишләп фотография гына? Бәлки клип төшерергә. Һәм минем бик әйбәт дустым бар, Кабул дигән Амонов, ул үзе Үзбәкстаннан, Бухара шәһәреннән, мин аның белән теге телефон элемтәгә чыктым. Ул миңа барысын да бирде. Шундый әйбәт команда, алар үзләре шулай ук телевидениедә эшлиләр. Һәм менә без бергәләшеп, менә шулай итеп сөйләшеп, клип эшләргә булдык. Димәк, инде ял итәргә барган җирдән клиплы да булып кайттың, әйме? Мин һәрбер җирдә эш табам үземә.
Әйбәт бит инде. Менә яңа клипларга килгәндә әле булачакмы бер кашан? Булачак инде, кашан булачак дип соравым. Минем менә хәзер бар бер клип, ул шундый эксперименталь, чөнки анда безнең татар романсы бар. Мин сине шундый сагындым һәм рус рэп. Менә шундый теге эксперименталь клип чыкты. Мин аны бик көтәм. Ул безнең инде эшләнгән. Ул инде YouTube каналында булачак. Белмим, бәлки телевидениега да алырлар дип хыялланам. Һәм инде менә ике җыр, яңа җыр минем әзер бит инде. Ниндирәк кешегә ошар, менә шуңа теге анализ эшләп, мин инде клипны төшерергә дип уйлыйм. Димәк, якын киләчәктә булачак әлеге проектта. Менә инде хәзер беләсең, бераз гына шәхси темага кагыласы килә. Күпләр белә, бәлки кемдер белмидер, безнең бит инде син кияүле булдың, кияүгә чыктың. Тормыш иптәшең ниндирәк кеше? Иҗат ягындамы? Иҗаттан ераграк кешеме? Ничегрәк? Ул бик иҗатка теге гашыйк, ул менә чумган. Ул үзе җырларда яза, шигырьләрдә яза, үзе бии, теге хореограф-постановщик булып эшли. Аның үзенең группасы да бар, ул анда Queen дигән төркемнән алынган җырларны җырлый. Менә шундый миңа да җырлар яза. Ничегрәк таныштыгыз, әгәр дә сер булмаса? Безнең бер компания булган иде. Һәм бу компаниядә без ресторанда утырган идек. Менә мин аны күрдем дә, беренчедән мин бернәрсә дә уйламадым. Бәлки ягында тегендә барысын да белгәннәр инде. Менә шулай итеп бер компаниядә аралашып, менә шулай итеп китте инде. Шулай итеп шундый дәрәҗәләргә үк менеп җитте дисәң инде, Эльмира, менә хәзер сине яраткан, сине белгән, иҗатыңа гашыйк булган, менә барлык фанатларыңа үзеңнең рәхмәт сүзеңне белдерсәң була. Менә микрофон сиңа тапшырам, рәхим ит, алар көтәләр. Кадерле дуслар, тамашачылар, тыңлаучылар, беренчедән мин сезгә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Мине шундый хөрмәт итеп, мине шундый яратып, тыңлап, концертларыма йөреп торган өчен бик зур рәхмәт. Һәм инде мин үземнән инде сезгә музыкаль бүләкләр тәкъдим итәм. Әлбәттә, ул җырлар, яңа клиплар, яңа концерт программалар. Һәм инде сезгә саулык, сәламәтлек телим. Яхшы кайфләр белән яшәргә язсын. Күрешербез. Менә шундый күтәренке рухта, күтәренке кайфтә без инде бүгенге репортажыбызны тәмамлыйбыз. Эльмира, бик зур рәхмәт килгәнеңә, менә әле алга таба да бәлки шушы Мияс мебель салонында күрешербез әле, шушы товарларны сатып алганда, белмәссең, шуңа күрә сиңа иҗатыңда зурдан-зур уңышлар телибез, иҗатыңны күзәтеп барабыз. Алга таба да матур-матур проектлар белән безне сөендергәме? Һәм инде шуны әйтәсе килә, ахырдан шоу-біз йолдызлар турында һәм Эльмира Кәлимуллина турында да хәзер барысын да беләбез. Шуның белән атнаның иң кызыклы яңалыклары тәмам. Аларны сезгә мин Зөлфия җиткердем. TNTV каналында шоу-біз тапшыруын һәр көнне күзәтеп барыгыз, чөнки без йолдызлар турында барысын да беләбез.